Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе җитәкчесе, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов рәислегендәге делегация Теләче районында булды. Теләче авылындагы Кояшкай 2нче балалар бакчасында урта мәктәптә милли белем, тәрбия бирү үрнәкләре белән таныштылар. РСФСРның спорт остасы, танылган фермер Сәгыйд Гыйниятуллин призына үткәрелүче татарча көрәш ярышларын ачу тантанасында катнаштылар. Әгәр дә без балалар бакчаларында, хәтта катнаш балалар тәрбияләнә торган бакчаларда да татар телендә тәрбия бирә торган балалар төркемнәре оештыра алмасак, бу бигрәк тә район үзәкләренә кагыла һәм шәһәрләргә кагыла. Һәм бу милли бакчада тәрбияләнгән балаларны башлангыч сыйныфларда гына булса да татар телендә белем бирә алмасак, менә безнең бүтән калган эшчәнлегебез, тырышлыгыбызның нәтиҗәсе югары булмаячак. Безнең төп эш урыны мәктәп, балалар бакчасы, әти-әниләр белән эшләү һәм алар белән эшләгәннең нәтиҗәсен менә бу үзешчән сәнгать, мәдәният учреждениеләрендәге төрле чаралар белән ныгыта бару.